Баймак калаһының автовокзалында дин тотусы мусулмандар өчен намаз уку бүлмәһе асылды һәм кала бассейнында махсус көндәр булдырылды. Район автовокзалы аша үтеп баручы мусулман юлчылары теләгән вакытта инеп намаз укып сыгала. Тулырак киләһе язмала. Хәзерге көндә ислам дине нык үсешкән илләрдә, республикаларда бындай күренештәр гадәти булһа, дин тәгълиматларын тоту кайда булуына карамастан, уның кануннарын тәвәл үтәү бездә лә тәртипкә һалынып бара. Февраль азактарында Баймак автовокзалында юлчы мусулмандарга намаз уку бүлмәһе асылып, диндардар өчен куанычлы вакыйга булгайны. Йылы якты бүлмәлә бөтә уңайлыктар булдырылган. Уның әлегәсә буш торганы ла юк. Бүгендә Бөрьян районыннан килүче Бану Вәлитова намазын калдырмай юлын дәвам итте. Намаз уку мәле иттенеһә юлда, мына бында Баймак районында намаз кыла торган урын эштәлгән икән. Шунда инеп намаз кылып уңайлы итеп эшләнелгән. Шартлар тудырылган, хәтта тәһарәт алырлык мәдрәсәләр бар, һәм дә умваллыгына бар үзенә күрә, һәм үзенә күрә мына балах кавер төшәлгән намаз уку бүлмәһе бик тә матур итеп эшләнгән әйе. Коран китабы ла ята әйе. Уйлап караганда хадистә язып куелган бит инде. Бу бигрәк тә мына алыскка сәфәргә сыккан кешеләргә уңайлы шарт. Бунан тыш кала һәм район бассейнында мотлак мусулмандар өчен генә махсус көн булдырылды. Баһадир һауыктыру комплексының бассейны диндардар өчен кыйсы юма көндәрендә сәгать 5 яртынан эшләй. Безнең үзебезнең мәсҗидтән Хәмзә хәзрәт шундай храмына сыкты инде. Бассейнга мусулмандар дин тоткан кешеләрне йөртү мәсьәләсен күтәрдек. Һәм бит аларга ыңгай алып таптык инде. Улар һәр кичә юма көне сәгать 5 яртына кичкә 6-га хәтлем сәгать бүлдек. Махсус киемдә улар хатыла бассейн талапларына явап бирелгән киемдәр инеп һәм шулай ук явыну әйберләре, гигиена әйберләре алып килүдәр мотлак инде. Безнең тормышыбызга үтеп ингән традицион ислам кануннарының тәрбияви әһәмияте зур булып кала. Районда кеше иганәһенә һалынып, ел һайын бер мәсҗид сафка инә. Унда йөрүче яшьтәр һаны ла арта. Бүген дин тотучылар өчен ошондай махсус шартлар тудыруда җәмгыятьнең дини тәрбиягә әһәмият бирүен аңлаталар.